Сербия башкаласы Белградта Сербия-Албания футбол матчы алдыннан полиция югары әзерлек хәленә китерелде. Сербия футбол берләшмәсе Албания һәм Косоводан җанатарларның килүен тыйды. Шулай да кайбер җанатарлар бу тыюга карамастан уенны карарга киләчәкләрен белдерде. Пакистанның дөньягында көчле җилле яңгыр вакытында илнең асаба җирләреннән качып килергә мәҗбүр булган кешеләр яши торган берничә шатыр җимерелде. Джалозай кошаклар лагерендә яшәүчеләр тирмәләргә су агып кергәч, аннан чыгарга мәҗбүр булганлыкларын белдерде. Джалозай шәһәрчегендә илнең талибанга каршы хәрби чаралар барган 3 төбәгеннән качып килгән кешеләр яши. Пакистанның Пешавар шәһәрендә Әхли Сүнне вәл Җәмәәт Сүнни төркеме хәрәкәте тарафдарлары илнең махсус хезмәтләрен хәрәкәт активистларын урлап алып китүдә гаепләп протест чарасына чыкты. Хөкүмәткә каршы шигарьләр кычкыручы протестчылар шәһәрнең төп юлын кыска вакытка япты. Таҗикстанда йөк машиналары йөртүчеләре башкала Дүшәмбене илнең төньягындагы Сугут вилаяты белән тоташтыручы бердәнбер түләүле юлдан үтү өчен хакларның арттырылуына протест белдерде. Транспортка хакларның артуы тирә-яктагы авылларда ашау өчен дә кыйбатлануына китергән. Юлны карап торучы ширкәт өстәмә түләү артык авыр йөк тиегән машина хуҗаларына гына кагыла дип белдерде. Қазақстан башқаласы Астанада еш блогер Ансаған Мұстафа көргезмәсе ашылды. Алкоголизм, бала төшіру кебек социаль темаларға язушы Мұстафа көргезмәге 50-ләп рәсімін тәқдим еткен. Социаль проблемалар қызның ижатында да шағыла.